Театрда 60 елдан артык эшләгән иң атаклы сәхнә остасы, классик һәм бүгенге көн авторлары әсәрләре буенча куелган спектакльләрдә 150дән артык образ тудырган. Сүз әлбәттә Татар театрының күренекле актеры, СССРның халык артисты, Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының дәүләт бүләкләре иясе, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясының шәрәфле әгъзасы Камал театр артисты Шәүкәт Хәсән улы Биктимиров турында бара. Иҗаты һәм олы таланты алдында кабат баш иябез. Эш кыртый бит әле минем. Нәрсә булды? Үзең беләсең. Менә главный булмады. Син квартира алдым. Мебель алдым. Әнин дә китереп утырттым. Ну, главный белән эшләр чара. Прямо бида. Нинди бида? Йөрәк эшләре. Данлыклы Малы театрының режиссеры, біздің укытучыбыз профессор Михаил Николаевич Гладков. Шәүкәт авторында исключительный хороший выдающийся, прекрасный актер у вас, такой-то молодой актер есть у вас. Ул вакытта Шәүкәт абый әле бернинди народный артистта түгел, званиесе да юк. Обыкновенный җегет бер яшь кешене уйнады, и Гладковның шундагы определениесе минем йөрәккә калды. Айткач, монда театрга кайткач, тикшереп карыйсы килә башлады. Ни өчен моны шул кадәр талантлы фәлән дип әйтте икән бу укытучым. Моны мине карак диләр. Кем карак түгел? Берәүләр закон чыгарып урлый. Мин алар чыгарган законга каршы чыгып урлый. Менә театрда эшли башлагач, миңа әлбәттә әйтәләр, менә шикләвекле агач ауды дип әйтәләр кешегә. Менә миңа чыннан да Шәүкәт абыйлар белән эшләвем бик зур бәхет булды. Менә иң беренче мин әле эшли башлаганда гына бер спектакль уйнадым. Ниндидер исемә дә төшерә алмыйм инде. Анда мин эшли генә башлап, бер нәрсә белмим дә, менә әлбәттә Шәүкәт абый миңа шушы вакытта булышканны, менә хәзер дә мин онытмыйм. Менә шушы Шәүкәт абыйның һәрбер сүзе миндә исемдә тора. Менә шушы Шәүкәт абыйның сүзләре аркылы мин хәзер дә өйрәнәм, хәзер дә сөйлим әле, менә хәзер дә тырышам рольләр эшләгәндә. Төнлә сугында нишләп йөрисең әлмәндә? Айны саклый. Айны? Әйе. Аны урлыйлармыни? Ул бит бик еракта. Аңа кемнең кулы җитсен? Мин җирдәге айны саклый безнең бикә. Иң башларына кигән тәшиләкләр аскан айны. Әллә минеме әлмәндә? Син айманы. Әлмәндәрдә уйный, картны шундый мөлаем, карап туйгысыз. Икенче көнне уйный, безнең бар иде ябырылу спектакле, ул сугыш вакытында бик бер әшәке кешене, хыянәтче кешене. Аны Шәүкәт абыйны карасаң күрәсе килми башлый. Шушыннан соң безнең тагын бер төн спектакле бар иде. Шушында да ул әшәке кешене уйный, ләкин менә Шәүкәт абыйның талантлылыгы шуннан гаҗәпләндереп күренә. Бер-берсенә ошамаганнар, кабатламый иде ул Шәүкәт абый. Тукта, Володя. Нигә булай кәефең китте? Тормыштан парклар белән генә качып кутлап булмый. Син нинди генә зур вельможа булсаң да. Ленин әйтсә, дөрес әйткәндер инде ул. Амма ләкин энем безнең авылныкылар турында әйтмәгәндер ул. Юк, безнекеләр социализмга барып җитә алмас. Безнекеләр лайыштан уза алмаслар. Беләсезме, минем өчен Шәүкәт абый бүгендә исән сау шикелле. Без соңгы вакытта аның белән күршеләр яшәдек. Инде ул театрда эшләмәй башлагач, мин хәл белергә керә идем. Шәүкәт абый бик шаян, бик шук кеше. Һәр вакыт көлдерер иде. Беләсезме, ул менә хатыны Рәмзия апа мәрхүм булгач, бик моңаеп калды. Нисә хәтерлисеңме? Теге беренче кат кияү булып килгән көнне Билбау ишемне таба алмый интеккән идек. Әллә тагын хәтерләмим инде. Кухнясына керәсең, кухнядан да шкафлар әйтик. Һәр бер шкафның ишегендә Рәмзия апаның фотосы.
Менә мин хәл белергә керәм, кухняда утырабыз анда. Әйдә, Хисмәт, чәй эчәбез, нитәбез дип шулай сөйләшеп утыра. Бер киләсең, шкаф каршына килә дә, менә бу фотоны Рәмзи апаң белән шунда төшкән идек. Әлмәндәр, без картаербыз микән? Бер кайшанда. Без үләрбез микән, Әлмәндәр? Бер кайшанда. Ходай язганнан узы булмый, Әлмәндәр. Нәрсә язгандыр инде, мин укый яза белмим. Үзе исән булса, 28 октябрьдә аңа 90 яшь тулган булыр иде. Ләкин нишләтәсең? Шул айдан без үзебезгә кунакка аның хакында сөйләшер өчен Татарстанның халык артисты Луара ханым Шакирҗанны чакырдык. Луара ханым, саумысыз, хош килдегез. Исәннәрмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Әйе, дөрес, исән булса, без зурдан кубып олылап шушы бәйрәмне уздырган булыр идек. Шәүкәт абыяның уртасында чәчәкләргә, алкышларга, бүләкләргә, мактауларга күмелеп балкып утырыр иде. Әмма шунысы белән күңелне ятырга була, ул менә мондый матур зур юбилейларның 5-сен күреп калды үзе исән вакытта 50, 60, 70, 75, 80. Ул вакытта бит әле бөтенләй башка форматта, башка рәвештә уздырыла иде. Сәхнә буена президиум, анда дәүләт, хөкүмәт җитәкчеләре бик җитди рәсми докладлар, аннан инде сәнгать осталарының концерты. Әмма инде үзгәреш чорыннан соң хәзер бар да үзгәрде, иреклерәк, сценарийлар, юмор да бар анда. Без менә иртәгә үзебезнең кече залда искә алу кичәсе уздырабыз. Гомумән әйтергә кирәк, аны инде сезгә дә мәгълүм, тамашачыларыбыз да беләдер. Шул октябрь ахырында инде бу юбилейны үткәрү аны башланган иде. Ул яшәгән йортка махсус такта урнаштырылды. Татарстан урамында хәтер тактасы куелганнан соң без аның туган ягына, Саба ягына юл тоттык. Ул яшәгән нигездә ул йорт әле исән, Мингәр авылына бардык, дуга кылдык, мулла чакырдылар анда. Аннан соң мәктәптә булдык. Шулай ук кич белән Сабада безнең артистлар Бабайлар чагы дигән спектакль күрсәттеләр. Анда инде Сабаның яшьләре дә әзерләнгән иде, файда да. Кыскасы, Шәүкәт абыйның вафаты елында ук аның исемен мәңгеләштерү башланган иде. Саба районының мәдәният йорты Шәүкәт Биктимиров исемендә, анда бюст та куелды. Кыскасы, ул һаман исән шикелле мин шәхсән үземә. Күпме югалтулар күргән кешеләр бит инде без театрда, әмма менә нәкъ Шәүкәт абый әле бер килер дә тагын бер шунда Әлмәндәрне уйнап китәр шикелле. Ул ничектер килер дигәннән иртәгә буласы кичәдә нәрсәләр көтелә? Безнең искә алу кичәләре гомумән спектакль алдына зур залда була, әмма без Шәүкәт абыйның искә алуны уздырабыз кече залда. Һәм әлбәттә ул искә алу була инде. Әлдә ярый хәзерге заманда инде экраннар бар, видеоларны карап искә төшерергә мөмкин. Без шулай ук моны эшләячәкбез. Төрле спектакльләрдән, экраннарда без Шәүкәт абыйны күрәчәкбез. Аннан инде аның белән бергә эшләгән сәхнәдәшләре, истәлекләр белән чыгыш ясаячак әлбәттә. Кызы Гүзәл һәм улы Искәндәр дә булачак анда. Аннан инде үзебезнең бик талантлы, сәләтле яшьләребез җырлар белән, Шәүкәт абый яраткан җырларда яңгырар. Аннан безнең фойеда бик зур эчтәлекле күргәзмә эшләнде, фото күргәзмә Шәүкәт абыйның иҗатына багышланган. Шулай ук исәп бар, Әлмәндәрдә уйнаган киемнәрен, мыекларын, сакалларын куеп әле без аларны тамашачыларга да күрсәтәсебез килә. Иртәгә шундый бер кичкенә күргәзмәдә булыр дип без кыскасы Шәүкәт абыйның рухы шунда булыр дип уйлыйбыз һәм менә шулай итеп бергәләп искә алырга җыенабыз. Сез аның белән сәхнәдә генә түгел, хәтта тормышта да таныш кеше. Бергә эшләгән һәм тормышта да нинди икән белә идегез. Үзегезнең тормышыгызда аның белән булган истәлекле вакыйга һәм аның аеруча кайсы сыйфатын үз итә идегез, ярата идегез? Шәүкәт абый ул бик зиялы, ул укытучылар гаиләсеннән булган, бабасы мулла булган, бик гыйлемлеләр булганнар. Һәм менә шушы аның бөтен канына сиңгән. Ул үзен бик әхлаклы, бик әдәпле тота белә торган, беркайчанда мин нинди артист дип әйтә торган кеше түгел, гади. Аның белән берничә тапкыр интервьюлар эшләгәнем булды. Юлларга бергә чыкканыбыз булды. Аннан соңгы елларда бит
Әлмәндәр киемендә нинди дә булса зур сәнгать әһелләрен котларга чакыралар иде. Нәкъ шул киемдә барып Әлмәндәр исеменнән котлый иде ул. Ул шат шаян һәр вакыт уенчак, менә авыр сугыш елларында үскәнлеге дә, угияна белән үскәнлеге дә аның менә шушы җыр табигатен, Әлмәндәр карт табигаты бар анда, үзендә дә тормышны ярата, кешеләр белән беркайчан да сүзгә килми, нәрсәдер бәхәсләшми, һәм шул ук вакытта ул шулкадәр җитди булган бит. Менә хәзер инде ул Дәүләт Думасы дип атала, югары советка Мәскәүдә ул сайланды депутат булып. Ул нинди генә җитди чыгышлар белән халык алтына чыкмады. Ул яктан да ул менә дигән иде. Һәм шул ук вакытта тормышта менә шушындый гадилеге белән, шаянлыгы белән һәр вакыт нинди дә булса шаян сүз әйтеп, күңелне күреп, менә шундый әле мин аны хәтта зәңгәр күзләрен, кыяфәтен үземнең әтигә дә шата идем. Шулай итеп, без аның белән дусларча әңгәмәләр корган чаклар күп булды. Сәхнә артыннан ул узып китсә инде, соңгы елларда ул Әлмәндәргә генә килә иде бит. Менә бер кояш чыккан төсле була иде инде, күңелләр күтәрелә иде инде. Ниндидер бер икенче дөньяда кебек сизә идең үзеңне, сихри, тылсымлы театр дөньясы, матур дөнья. Менә бик сагындыра ул Шәүкәт абый. Кунакка килеп, инде булган кадәрен безгә сөйләп өлгергәнче бик зур рәхмәт. Калган иртәгә бергәләшеп Алла белсә искә төшерербез. Сезгә бик зур рәхмәт, уңышлар телибез. Көтәбез тамашачыларыбызны да. Бик зур рәхмәт. Кунакханә бездә Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан булды.